Кисәтү. Бала чакта кышын шуудан да рәхәтрәк мезгилләр булды микән? Әтке ясап биргән үрәшәле шанага тиялеп, таудан шуып төшүләре. Арттан җил малайлары гына кызыгып, сызгырып калган чаклар. Мәчет тавында өскә кигән киемнәребез кар катышбызга әйләнгәнчә, шуны шугабыз да, арып, хәлдән тайып, суыктан кызарып, өйгә ашыгабыз. Өйдә билгеле инде. Җиңелчә генә сукранып, әнкәй каршы ала. Тагыннар батып кайтканнар. Ничекләр киптереп битерим инде хәзер? Иртәгә ни киярсез? Тагын салкын тигреп ширләп кенә карагыз. Юри шулай сөйләнә инде. Усал түгел ул безнең. Аннан да ягымлы, аннан да ныграк балаларын яраткан ана авылда гына түгел, бөтен дөньясында юк. Моны анык белгәнгә күрә, аның сүзләрен ишетмәмешкә салышкан энекәшләрем каткан чалбарларын салып башта идәнгә аягүрә бастырып куялар. Аннары берсен-берсе итә-төртә, әнкәй әле күптән түгел генә каз канаты белән сипи-сипи акшарлаган, гизәнгән мич янына җылынырга җыелышалар. Чалбарларым мич буена, киез итекләрем мич башына киптерергә куйгандай кыланалар. Әнкәй аларның кулларыннан киемнәрен тартып алып, карбыздан арчалап, селкештереп, мич каршындагы бауга алып куя. Бер-беребезне уздырып, яңа гына мичтән чыккан, әнкәй маргарин ягып биргән хуш исле эпителемнәрен авызга шудырабыз да, өреп суыта-суыта, сөтләп, кайнар чәй эчәбез. Күңелләр хушлана. Инде кичке аш вакыты җиткәнче дәресләрне әзерләргә кирәк. Минем үземә уку буенча дәресне әзерләмәсәм дә була анысы. Мәктәптә укытучы укыган һәр әсәр күңелгә тигәнәктәй ябышкан. Төн уртасында уятып сорасалар, җөмләсен дә төшереп калдырмыйча сөйләп бирә алам. Иң кыены арифметика дәресе белән рус теленнән бирелгән өйеше. Аларны бик көчсез итеп бетми. Апалардан ярдәм сорарга туры килә. Әле өйеше дә эшләнеп бетмәгән. Бәләкәйнем киссезләнә башлады. Ул минем карамакта. Үземә дә гына яшь тулып китсә дә, аны киләү, ашату, йоклату миңа йөкләнгән. Таушуарга бару да миңа сирәгрәк. Шулай да күңелгә бик нык уелып калган хатирәләр арасында мәңгелек кисәтү булып калган бер яткар саклана. Ул чакта мин, сыңар күз белән генә булса да, олы тормышка күз салу бәхетенә ирешкәнмен бугай. Әллә бәхетле, әллә бәхетсез якларынамы, белмәссең. Бәлки ул әйберләрне ныклап аңлап та бетермәгән булганмындыр. Ләкин ул вакытта ишеткәннәрне баш миенә киртләп куйганмын. Энекәшләр гадәттәгечә таушуырга җыеналар. Мин дә бәләкәй энемне йоклатып алыр артыннан иярдем. Агач чананың бер табаны ватылган. Әткәйнең төзәтеп бирергә вакыты булмагандыр инде. Әллә эш арасында кулы җитмәгән. Нишләргә? Малайлар озак уйлап аптырап тормадылар. Түгәрәк төпле тагаракка баутактылар да, бер-берсе белән узышып, юл аркылы гына булган инеш ярына йөгерделәр. Мин дә алардан калышмадым. Тагаракка утырып текәярдан әйләнә, җилдереп төшкән энеләремнең батырлыгына шаккатып, өстән карап торам. Шул чак берәү миңа эндәште. Нәрсә? Шуалармы? Син ник утырмадың? Ой, исәнмесез? Мин анда биектән төшәргә куркам шул. Ярар, әйдә, шусыннар. Без синең белән гәпләшә торыйк, булмаса, дип сүзен дәвам итте. Дамбас якларыннан кайтып төшкән күрше абый. Уртача буйлы, киң җилкәле, зәп-зәңгәр күзле күрше абыем, аз гына буш вакыты булса да, сыздырып гармунда уйный торган иде. Җәй көне капка төбендә кич утырырга чыккан агабиләрнең дә яшь вакытларын исенә төшереп, моңлы көйләр уйнап, күзләрен юешләндергән чаклары күп булды бугаяның. Әнкәй белән әткәй үзара сөйләшкәндә, бала чактан ук бигрәк моңлы булды шул. Моңлы баланың бәхете булмый диләр. Чынлап та шулай икән. Күр инде, читкә бәхет эзләп чыгып китеп, күмер тузаннарын йотып, җир астыннан да бәхетен эзләп таба алмады. Ширек гасырдан соң кайтып егылды. Әле ярый җиңгәчә исән. Берәр җүнле кеше очраса, ярый да инде дип, кызганып сөйләгәннәре колакка чалынган иде. Ул Дамбас шахталарында 25 ел эшләп, күмер тузаннарын җитәрлек сулаган. Шунда гаилә корган. Хатыны украинка, Дуся исемле иде бугай. Бер кыз һәм бер ул үстергәннәр. Мин инде аның буларын үземдә беләм. Чөнки аларның җәй көне гаиләләре белән кунакка кайтканнары да булды. Балалары бер аңа охшамаган. Сары чәчле, яшькелт күзле, гәүдә төзелешләре генә әтиләренеке, киң җилкә,
тығыз, тулы гәүдәлеләр. Наилә һәм Наил белән күзгә күз ҡарашып басып торғаным да хәтерҙә. Аңлашып ҡына булмады. Алар безнең шәкелдә сөйләшә белмиләр иде шул. Күрше йортта ғына ҡунаҡ булған бу малай белән ҡызның ҡабаттан безнең ауылға ҡайтҡаннары хәтерҙә ҡалмаған. Балалар үстергәндә яраған ир, ҡызы белән улы үсеп буйжеткәннән соң хатыны өсөн Гололобый татарға әйләнгән. Олоғайған көндә үҙе үстергән балаларының рәхәтен күреп йәшәр урында, сыйыныу эҙләп, туған туфрағына ҡайтып, шал башын эйгән. Мин бала саҡтаның сәбәпләрен дә аңлап бөтөрмәгәнмендер. Инде йыллар уҙып, үҙебеҙ сит ерләргә сығып китеп, яҙмышыбыҙны шәһәр белән бәйләгәс кенә күп нәрсәләргә күҙ ашылды. Ҡатнаш никяхлар нәтижәсендә килеп сыҡҡан бәхәсләр, милләт белән милләт, дин белән дин, тел белән тел айырымлыҡлары, ғөрөф-ғәҙәттәренең төрлөлөгө әлеге ғаиләнең тарҡалыуына сәбәпсе булған икән. Яр башында басып торғанда күрше абыйым миңә йәшлектә ҡылған хатасы арҡасында бәхетсезлеккә тарғанын аңлатырға тырышҡан булған. Аның сүзләре, дүрт кенә юлдан торған жыры, күңел түренә үтеп кергән әрнеүе ғүмер буйына ҡолағымда бер кисәтеү булып яңғыраны. Үҙе шығарған жыры булды микән, сорарға ҡыйыулығым жетмәде. Менә ул ғүмерем буйына күңелемдә йәшәгән жырның сүзләре. Бер утырып, уйлар уйлайым, әрәмә араларында. Мин генә бәхетсез булдым, кеше араларында. Жырын жырлап бөтөрөүгә, ул мине җилкәмнән ҡышып алды да: «Сеңлем, бер ҡайшан да башҡа милләт кешесенә кейәүгә сыҡма. Туасаҡ балаларыңды да андый ялғышларҙан саҡла. Минем кебек бәхетсез була күрмәсеннәр», дип ҡабатланы. Ир уртасына жеткән кешенең күҙләрендә йәш күреп тетрәндем дә, энекәшләрендә көтөп тормайса, өйгә йүгерҙем. Балалыҡтан сығып та бетмәгән йәш үҫмер ҡызның күңеленә киләсәк өсөн ҡурҡыу кереп ялаған көн иде ул.